Сәлем, эстрадабызның йолдызлары тормышыннан иң кайнар яңалыклар белән сезне таныштырырмын. Мин Айсыл Лерон. Әлбәттә, музыкаль койма хит-парадындагы үзгәрешләргә дә күз салырбыз. Вакыт шикле, шуңа күрә озакка сузмый, башлап җибәрик. Узган җәй күпчелек җырчыларыбыз өчен бик тә продуктив узды. Яңа җырлар яздыру белән беррәттән бик күп клиплар төшерде. Шуларның берсе Ләйсән Гимаева һәм Булат Бәйрәмов башкаруындагы «Соң мәртәбә гашыйк булдым» дип исемләнгән җырга төшерелгән клип. Премьераны YouTube'та инде 3000-гә якын кеше караган. Без дә карыйк 15-нче урын. Рәхмәт. Тәмле булган. Кайчан син үзең ошырга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңғы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Бу клипны карагач җәй тагы да сагындыра башлады. Тик сагынып ятудан мәгънә юк. Киләчәккә карап яшәргә кирәк. Фирдус Тимаев әнә шундый принцип белән яши. Ул үзенең гастроль турын инде яңа елга хәтле үк билгеләп бетергән.
ВКонтакте социаль шелтерінде жырчының якын 3-4 айда булачак барлык чыгышлары да бейне-бейне язылган. Әйтик, иртәгәдән Фирдус коллективы белән Башкортстан якларында концертлар куя башлаячак. Октябрь азагында исә үз программасы белән Рәсәйнең башка төбәкләренә дә барырга ниятли. Менә бу планнар ичмаса. Хәер, популяр җырчы булыйм дисәң, башкача мөмкин дә түгел. Тырыш, максатчан Фирдус Тимаев бу атнадан әле безнең хит-парадта да катнаша башлый. Уңышлар телик аңа. Сазгара керек, мужики, поддержите меня за вас. Казали же вы! Браво, вперед! Тормыш итү җиңел түгел, тормыш куласа. Нишләридем яннарымда дуслар булмаса, көннәремдә нурлы кояш, төнемдә ай, җилдә җилкән көчле җилкән син ул дускай. Дуслар була бу тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дуслардан бар. Җанлысы каткырау сүкми үзгәрми төсе, дуслы булу көчле булу, нәк безнең төсле. Bizde bayılık beylemi mallar, kayın şatlıklar bölüşüp tartılgan canlar. Kulçu belki birişmelik biz bitir akıllar, kılıçıya kalkan bulabız kalkılsa yakılar. Dostlar bulamı tırmışta sanavlığına, ilk vakitli kişigine dostlardan var. Şanlısı kakırav sıkmi üzger bitise, dostu bulup işte bulup nekmezden tesle. Парадыбызга Мөнир Рахмаевның җәйгечә кызу клибын узган атнада кабул итеп алган идек. Әмин әлегә җырына төшерелгән видео яңа үрләр яулавын дәвам итә. Җырчы егет үзе дә тик тормый. Якын арада ул үз кием линиясын булдырып кибет ашарга җыена. Исем фамилиясының баш хәрефләреннән торган MR лейблы астында көндәлек ират киемнәре сатылачак җырчы егет. Ә киләчәктә эшләпәләр тәкъдим итәргә хыяллануын да яшермәде. Бүген исә әлеге лейблны таныту һәм популярлаштыру эше бара. Тиздән төшереләчәк клипта Мөнирнең яңа концерт программасы да MR исемен бренд дәрәҗәсенә күтәрүне максат итеп куя.
планнар зурдан. Аларны башкарып чыгу өчен әлбәттә бик күп энергия һәм көч кирәк булачак. Ә мөнирдә алар җитәрлек. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Шалы дәртә яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Җырчы Мурат Гайсын хәзерге вакытта көн дими, төн дими октябрьдә булачак концертларына әзерләнә. Яршалы, Дүртөйле, Уфа, Кыргыз Миякә, Стәрлебаш якларында ул үзенең яңа заман шоу программасы белән чыгыш ясаячак. Лазерлы шоу, конфетти, махсус сәхнә төтеннәр дисеңме. Кыскасы, Мурат тамашачыны һәр яклап шаккаттырырга җыена. Хит-парадтагы урыны белән генә мактанырлык түгел. Әлегә нибары 12нче урын. Ашыкма, бер үк ашыкма, хаталанма син. Мине таптам, аннан җаның хафаланмасын. Баса күрмә, таптамашы, каваланма син. Мине көйдереп, үзең дә яныма син. Ашыкма, бер үк ашыкма, хаталанма син. Мине таптам, аннан җаның хафаланмасын. Баса күрмә, таптамашы, каваланма син. Мине көйдереп, үзең дә яныма син. Külme, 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 külme benim hislerimden. Benim hatalarını kişir kilse eğer köşlerimden. Kilmi ki yine birisi. Bulgana şu zarımınların şayan jillerge sivilsin. Anla benim hislerini. Eşli kurma ben hiç birisi. Tınla yüreğinin girişi. Yukarılarına tınlamasın, tınla canımla. Gaybetçiliğine orala suygen yarınla. Tatlı süzlü yalaşı suzma koluna. Yuvalta kurversi evle yollarına. Külme benim hislerimden. Benim hatalarını kişir kilse eğer köşlerimden. Kilmi ki yine birisin. Bulgana şu zarımınların şayan jillerge sivilsin. Вадим Захаров шын авыл егеті. Шуңа күрә ул диңгездә ялытып ятуларны белми, аның җәе басуда узган. Былтыргысы белән чагыштырганда быел уңыш азрак булса да, кәеф кырылганы юк. Эшлибез, 20 гектар җиргә нәрсә чәчеп булса, шуны чәчеп үстерергә тырышабыз дип сөйләде Вадим. Кышка бәрәңге алырга теләүчеләрне җырчы егет үзләренә дәшә. Кукмара районы, Пчеловод авылы. Кемгә бәрәңге кирәк? Рәхим итегез. Ә кемгә кирәкми? Клип карый. 11нче урын. Ütelmişe kaldı vərdələrim, Qaytalmadım ənikəy bu yolu. Sağınıplar səğətlərini sanab, Kütkənsindir qaziz ulığını. Küttürməsək giydi ənkəylərini, Ərniməsin əli canları. Qaydı qaydı Qaydıp sıyındırık, Bəxtlərgə bular savabı. Qaytdı deyib
уйлап қойғансыңдыр, жиллер қағылса да тәрізге. Алғансыңдыр әнкәй шәйлеріңні, қайнарлатып неше мәртәбе. Күттірмәсек иді әнкәйлерні, әрнімәсін әлі жаннары. Қайтып сүйіндірік, бәхітлерге бұлар сауабы. Кет парадыбызның онлығын Гүзел Уразова ашып жибәрі. Популяр жыршының ортақлашыр яңалыклары байтық. Біріншіден, Гүзел Татар телеканалында құтлаулар тапшыру алып бара башлаған. Бу тапшыруның шығарышларын теләгән һәркем YouTube каналына кіріп карый ала. Икенчедән, Гүзел белән Илдарның 3нче китаплары дөнья күргән. Ничек җырчы буларга дип исемләнгән җыентыкны аеруча җырлы гаиләнең тугры фанатлары көтеп алды. Өченчедән, Уразова.ру сайты бик зур үзгәрешләр кичергәннән соң ниһаять яңадан, заманча рухта эшли башлаган. Монда бөтен клиплар, бөтен җырлар җырчы тормышыннан соңгы яңалыклар наштырылган. Дүртенчедән, юк, бүгенгә җитеп торыр. Калган яңалыкларны чираттагы чыгарылышларга калдырып торыйк. Безне 10нчы урын көтә. Бәхет бүләк итәргә, ашып күңел пәрдәсен, ягымлы итеп дәштең. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Ишетми калмагыз, күрми калмагыз. Татарча солянканы каршы алыгыз. Илдар Ахматов, Ризат Зинирә Рамазановлар, Илназ Минвәлиев, Рөстәм Закиров, Салават Гүсәлем, Эльмира Сөләйманова, Илназ Сафиуллин, Рәвешиләр юмор театры. 13 сентябрь Тобольск Синтез мәдәният йорты. 14 сентябрь Төмән Тимер юлчылар мәдәният йорты. 6+. Җәйнең иң кайнар хитларын популяр җырчылар башкара. Бу яңа сезон. Бу зур татарча солянка. Иргә Мөнир Рахмаев, Әлфинә Азгамова, Ришат Ахматов, Илсия Бадретдинова, Ландыш, Халида Бигичева, Хәмдүнә Тимергалиева, Фирдәүс Ямаев һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 29 сентябрь Уникс 297 43 77. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына керүче Дивон Кредит акционерлык банка. Татарча солянка в Оренбурге. 13 октября. Зал филармонии. Начало в 19:00.
Узган чыгарылышларыбыздын берсинде хатırlasangiz сөз жырчылар һәм аларның инстаграмнары турында барган иде. Коллегам шунда Иркәнең инстаграмда аккаунты юк диде. Баксаң, бар икән Иркә инстаграмда. Бу җәйдә ул да түзмәгән, фанатларын шатландырып инстаграмда үз битен ачкан. Кемгә кызык, эзләгез, табыгыз һәм лайклар куегыз. Сез тырыша инстаграм актарганда biz Иркәнең сандугачым җырына төшерелгән клипны карыйбыз. 9-нчы орын. Сандугач тирәгендә маңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак-еракларга киттеңме әллә очып, әллә очып. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Сандугачым талларда менәр идем айларга, айларга. Сине көтеп яна йөрәк, кайларда син, кайларда син, кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Лилия Хайруллина быелгы көзнең айрым бер дулкынлану белән каршылаган. Быел ул сәхнәдә шулысы Лилия Гемадинова белән берлектә беренче тапкыр сольный программа әзерли. Репетициялар инде күптән башланган, концерт өчен яңа биюләр куела, җырлар яздырыла, фотосессиялар оештырыла. Ике Лилиянең уртак проектын Татарстан районнарында яшәүчеләр һәм әлбәттә Ярчаллы, Казан халкы да күрә алачак. Бик җаваплы мизгелләр. Концерт кую ул бит имтихан тоту белән бер. Шулай да үз көчләребезгә ышанабыз дип уртаклашты Лилия. Бүген җырчы кызыбыз 8-нче орында. Артlarımdan yürüp Duydurdun sen Sen bit mila düşman Şikeli Yok gerek mi çıkma Yollarıma Yaratılın senin İkili Uçraşılar gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar, yaralar. Nişikine uzim, dilesem de yakın bulmaz bizim aralar, aralar. Uçraşular kirek, uçraşular kirek, uçraşular kirek. Дилия Ахметшинның иҗади тормышы да, шәхси тормышы да кайнап тора. Яңа җырлар яздыру, сәхнә костюмнары тектерү, клиплар төшерү турында әйтеп тә тормыйм. Җырчы кыз бу яктан шактый актив эш алып бара. Шул вакытта инде ремонт та ясарга өлгерә. Үземне дә онытмаска тырышам, тренировкаларга йөрим. Фигурамны формада тоту өчен барысын да эшлим дип сөйләде Дилия. Өлгер кызыбыз бу атнада 7-нче орында. Татлы
Аңлы хисләр бизәделәр көннәремне. Син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне. Без бергә мәңгегә син һәм мин янып көю җаным дию бу безнең көткән шын сөю. Юлыбыз бер булыр дие мин юрадым. Шул сукмактан әкрен бергә атладык. Без бергә мәңгегә син һәм мин янып көю җаным дию бу безнең көткән шын сөю. Ландыш Нигъмаҗанова гади әниләр шикелле декретка чыга торган булса, без аны күптән югалткан булыр идек мөгаен. Тик Ландыш гади генә әни түгел. Улы малай Әнвәргә 6 яшь, уртанчы кызы Ләйләгә 2, кечкенә Гомәргә 1 генә яшь булга карамастан, Ландыш ниндидер мөгъҗизалы рәвештә иҗат белән гаилә эшләрен бергә алып барырга өйрәнгән. Мондый сәләт һәркемгә дә бирелми. Әфәрин дип кенә әйтәсе кала. Ыгы-зыгылы тормышыннан ям табып яшәүче Ландыш Нигъмаҗанова бу атнада 6нчы урында. Иркәм йөргән серле бакчалардан кызыл чәчәк алып кулыма, мәхәббәткә юрак тажын үзәм, сибә киләм аны юлына ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел иркәм яратмый. Регина Тимурбулатовна тиздән рульдә күреп булачак. Җырчы кыз яңарак кына машина йөртү курсларына йөри башлаган. Теория белән танышып, хәзер машина белән махсус мәйданчыкта шөгыльләнәбез дип шатланып уртаклашты ул. Шул вакытта өр-яңа клип төшерү хыялы белән дә янып йөри икән. Тик әлегә җыры гына сайланмаган. Булыр җыры да, клибы да, машинада җилдереп йөрүләрдән әлегә хит-парадның 5леген ачып җибәрүче клипка күчик. Кабатла. Син булганда җырлый күңелкәем сагынамын. Үзең китүгә ниләр җитә икән бу дөньяда яратышың гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар
белән аңлашып яшәрбез, саклап мәхәббәтнең сафлыгын. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, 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 яратам диюең җанны, назлы кабатлар, кабатлар, кабатлар. 2016 елның көзен яңа альбом белән каршы алучылар арасында җырчы Индива да бар. Аның өр-яңа җыентыгына һәммәбезгә яхшы таныш булган хитлар һәм җырчы кызның берничә яңа җыры да кергән. Безнең бүгенге хит-парадта катнашучы әтиләр җыры да тиздән табадан чырыга тиешле альбом исемлегендә бар. Шунысы кызык, күп кенә тамашачылар әлеге җырның минусовкасын эзли. Ә бу Индива җырының хитка әверелүенә тагын бер дәлил. Әтиләр еламый диләр, килешмим бу сүз белән. Әтиемнең күңеленең нечкәлеген мин беләм. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Әтиләр көчле затиләр, ышану кыен моңа, әлидән дә алданрак әтинең күңеле тола. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Күпчелек җырчылар өчен сентябрь аенда яңа сезон башланса, яшь башкаручы Алина Әхмәтшина өчен сентябрь ул беренчедән яңа уку елы. Алина консерваториядә белем ала. Мин һәр вакыт үрнәк укучы булдым. Быел да бөтен игътибарымны укуга юнәлтәсем килә дип уртаклашты студент кыз. Шул ук вакытта Казанга күченү башкалада урнашу проблемасын да хәл итеп бетергән. Кыскасы, хәзер Алинаны икеләнмичә Казан кызы дип әйтергә була.
Винарис егетнең планнары турында сөйләр өчен айрым бер тапшыру кирәк. Шулай да кыскача гына булса да әйтеп китәргә тырышып карый. Винарис тиздән яңа альбом чыгара. Монысы 1. Әйләнеп карал дип исемләнгән яңа җыр яздыра, бу булды 2. Әнә шул яңа җырга клип төшерә 3. Сентябрь ахырында башта Татарстан буенча, аннары Россия төбәкләре буйлап гастрольләргә чыгып китә. 4 булды. Әмма ноябрьгә җырчы бер юлы 2 мөһим эшен билгеләгән. Аның берсе Казанда сольный концерт кую булса, икенчесе туй. Әйе, Винариста ниһаять буйдак булдан туктап, яраткан кешесенә өйләнергә җыена. Әшәш дип кычкырасылар алда икән әле. Яратам дип әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кашан да юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт өзеп алып татырган. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Хит-парадның лидеры Рамил Закиров бүген клип төшерә. Хәзерге минутларда ул режиссер, операторлар белән Мөслим районында. Нинди җырга, нәрсә турында бу сорауларга Рамил җавап бирмәде. Әзер булгач, үзегез күрерсез диде. Мин үзем шактый сабыр кеше, тик яшь җырчыбызның яңа клибын тизрәк күрәсем килә. Тик нишләтәсең, түзәбез һәм әлегә беренче урынга лаек булган видеоны карыйбыз. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Без идек, без унике кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңга канчы шулай шаярырга көлергә. Без идек, без унике кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәртебез моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Без идек, без унике кыз идек, синдә егетләр янында. 'Анда без шаян йолдыз иде. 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 'Анда без шаян йолдыз иде.
Көргенегезчә, җырчылар җиң сызганып эшкә тотынган. Хәер, аларның ялкауланып яткан чаклары да юк. Эстрада йолдызларынан без дә үрнәк алыйк, кул кушырып утырмыйк. Һәр вакыт хәрәкәттә булыйк. Һәммәгезгә дә башлаган эшләрегездә уңышлар теләп, мин Айслы Яран сезнең белән саубуллашам.